Rayonda bu şara Müslüm litseyində həm Үзәк китапханәдә оештырылды. Şarada litseyның һәм гимназияның 11-нче сыйныф укучылары катнашты. Укучылар бик теләп катнашалар. Быел инде алар безнең махсус операциядә катнашкан геройларыбызга хат язачаклар. Һәм инде аларга шуның белән үзләренең мораль ярдәмнәрен күрсәтәләр дип әйтсәк тә була. Шулай ук инде белемнәрен тикшерәләр. Язу грамоталарын тикшерәләр. Акция бирими 2 өлештән тора. Беренче бирим итеп укучыларга батырга хат бланкасы таратылды. Укучылар анда ил геройларына карата үзләренең уй-фикерләрен язарга, теләкләрен җиткерергә тиеш иде. Эта международная акция проводится для всех желающих. Изначально заполняется письмо герою. После этого пишется диктант, а потом еще проводится тестирование. Сегодня мы пишем всероссийский диктант победы нашим защитникам, нашим героям. Это письмо, в котором мы выражаем свою благодарность нашим героям. Мы очень гордимся ими. Мы благодарны им, они наша опора. Икенче бирим тест рәвешендә булып, аны эшләргә 45 минут вакыт бирелде. Акциядә катнашучылар биремнәрне уңышлы башкардылар һәм шарадан канәгать калдылар. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.